Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Альберт, иңерек үзең белән таныштыр. Мин булам Альберт Шарафутдинов. Исемем Балтач районунан инде. Нормалында туып үскән малай. Гади генә, гади крестьян баласы. Шул. Ничә яшьсең? Миңа 23 яшь. Син Нурма авылында туып үстең, аннары нәрсә белән шөгыльләндең? Туып үстенә укыдым, шунда Балтач районында гимназиясында 1 класс бетереп, Казанга киттем. Монда Казанда укып, автотранспорт техникум бетердем дә. Хәзер эшлим үзебездә шунда районда Балтачта. Үзебезнең эш, шунда вакыт эшләр белән шөгыльләнәбез. Син рэп стилендә иҗат итә торган иҗат кешесе. Бу стилдә иҗат итүгә ничек кирип киттең? Гомумән рэпка тартылып качан, ничек барлыкка килде? Моңа нинди сәбәпләр этәрде? Мин кичкәдән үк теге зарубежный американский рэп тыңлап үскән малай дип әйтим инде. Шуңа минем фанатлар ул теге 50 Cent, Eminem сезгә исемнәр белән әйтсә, шуларны белсәгез, шуларны туып үскән малай. И аларның клипларын караганда мине нәрсәдер вдохновлять итте дип әйттем. Мин инде теге үземне шулай итеп сынап карарга булдым инде. Җайлап теге урамдагы тормышлар турында нәрсә күрәм, шуны язып, менә шундый теге достигли такого уровня дип әйтим инде. Беренче иҗат син аңлавымча үзең иҗат итәсең, Иә. шулаймы? Җырларны. Беренче иҗат иткән җырыңда нинди сүзләр бар иде? Беренче җырда минем шул бүтән шуннан башлады, дуслар турында инде. Дуслар, сәлам, хәлләрегез, әйдә бергә булыйк. Рәхмәт сезгә, шулай иткән өчен, бергә булган өчен, шундыйрак стильдә. И в дальнейшем бөтенсе шундый инде. Но мәхәббәт турында юк, мин именно шул свойственный әйбер тема. Мин язмыйм мәхәббәт турында, потому что бу эстрадада бөтен җирдә мәхәббәт, именно тематика шул егетләр, урамнар, тегесе мен всякий шундыйрак движениялар. Ягъни рэпның классик варианты инде. Әй. Чөнки ул урам культурасы буларак барлыкка килгән. Менә беренче җырыңны иҗат иткәндә сиңа ничә яшь иде? Беренче җырны язганда миңа 13 яшь иде. Һәм син аның белән кайда чыгыш ясадың беренче? Юк, мин беренче җыр өйдә яздырдым домашний микрофонга, теге компьютердагы программага, шундый теге 1 минутлык программа әле ул. Просто чисто үзем өчен генә шундый теге. Но малайлар тыңлап йөри инде теге. Но башта ялып йөрисең, ул җырлар өчен үзеңне ишеткәч беренче тапкыр. Мин алай вообще чыгыш ясаган юк иде. Менә недавно гына башланды ул чыгышлар дип әйтим. Чыгышлар ничек башланды? Һәм нинди сәбәп белән башланды чыгышлар? Мин шулай ук үземнең җырларны язуны дәвам иттем дә. Ничектер бер в один прекрасный день миңа чыктылар Казаннан кешеләр. Сезнең җырлар безне кызыксындырып китте ди. Без сезнең белән эшләп карыйк әле дип әйттеләр. Мин как бы каршы килмәм, чөнки миңа терять было нечего, мин барыбер нәрсә юк, мин әйтәгез, почему бы нет дип башлап киттем дә. И менә быелның январеннан без инде сәхнәдә беренче чыгыш ясадык. Һәм шуннан китте. Халык ишетте безне, күрде, ничек, ошады. Именно районнарга чакыралар, тыңда чакыралар. Чыгышлар ясыйбыз. Аңа кадәр менә син иҗат иткән җырларыңны кайдадыр куеп баргансыңдыр бит инде интернетта, соцсетьләрдәме? Сине ул бүгенге продюсерларың ничек күреп алган? Моңарчы мин контакт шелтәрләрендә куяйм инде бүтән җырларымны үземнең, бүтән, кемгә ошый, просто теге нидер. Менә яздым. Кемгә кызык, тыңлагыз, теге бер кешегә навязывать итмәдем малай берне, как бы кирәк кеше кемгә кызыксына ул тыңлый. И шуннан продюсерлар мин шуннан ишеткән дип уйлыйм инде, чөнки бүтән кешегә контактиларда утыра, тегендә утыра, монда утыра дигәндәй. И соответственно кешеләр уже машиналарны алып, аларны распространяться, теге кешегә ошыйган вирус шикелле распространяться, и шуннан ишетеп, миңа ул сөйләделәр инде шул продюсерлар, без синең җырны машинада иштек ди. И мин соразым, кем ул? Нинди малай ул? Кая аның белән ничек чәшеп була дип. Чөнки, битәр нәрсәгә дип сораганым. Шаду дисең, вообще шундый стиль, тематика теге самасы дигән. Сине менә бүген син әйтәсең, гыйнвардан без инде продюсер белән эшли башладык дисең. Сине продюсер ничек тә булса үзгәрттеме? Синең образыңны тудыруда. Сине әйтеп буламы, син үзең үз образыңны тудырган талант дип яисә син продюсерның иҗат җимеше дип әйтеп буламы? Мин үзем турында әйтерим, то мин шундый теге индивидуальный, минем девизым по жизни теге не будь как все дигән шикелле, мин
ничек килгәч нинди барыйм, шулай калырга тырышам, но алар үзгәртергә тели инде теге әзрәк, әйдә болай итәбез, бу заманча шулай булырга дип, но мин барыбер үземнекендә калып, чөнки мин үземгә ошаган әйберне теге шул белән генә выступать итәргә миңа чын күңелдән от души теге җайлы булган, күңелгә килә дип әйтәм. Ә болай әзрәк алар миңа булышты инде, сүздә юк. Ничектер монда подсказали дигәндәй, монда булыштылар, моны болай итеп, сүздә юк. Җырларың барлыкка килсен өчен, яңа җырлар барлыкка килсен өчен, синең күңел халәтең нинди булырга тиеш? Нинди күңел халәтендә языла ул җырлар? Күңел ул, мин белмим инде, ул может нидер теге сәләт или дар дип әйтим инде, мин просто теге мәҗбүри уйлап чыгарга, ул мин яратмыйм теге утырып, мәҗбүри уйлап, мин баракая барганда просто рифма килә башка беренче ситуация күрәм, урамда дусларым нәрсә генә булмасын, шундый ук та беренче. И минем, соответственно, рифмалар уже башта уйлый башлыйм, мин үзем белән һаман машинада блокнот йөртәм, я кая теге сумкаларда йөртәм, и мин просто заглавный, основной мысль мин язып куям теге. Все, маха датаны куеп обязательно, потому что, кызык, үземә карап качан мин аны башладым. Мин хәзер дә шайтам, җырлар яза башлыйм икән, обязательно куям дата, бу көнне башламам. Булырга может 2 строчка, бер көнгә 2 строчка, все. Икенче көнгә 3 көн үтәргә может, аны 4нче көнгә тагын рифма килә, мин тагын запишу. Язып куям да инде главныйларны. И шуннан уже барлыкка килә скелеттан уже набрасываю, шундай җырлар килеп. Син чит ил рэперларын тыңлап илһамландым дисең. Татар рэперларын беләсеңме? Мин татар рэперларын болай итеп берсен дә белмим, ишеткән бар инде, кызык, үземә кызык, кем ничек ул татарча рэп теге, гомумән дигәндәй. Тыңлап ишеткән бар берсен, исемләр миңа хәтерләмим дә берсен теге. Миңа күбрәк зарубежный рэплардан теге алдым мин үземә опыт дип әйтим. Синең татар рэперларын ишеткәнең юк дип әйтүең минем өчен гаҗәп дөресен әйткәндә һәм гаепләп әйтмим, үзем өчен кызык, чөнки Казанда татар рэперлары инде күптән иҗат итә. Бер 10 елдан артык бар инде. Мәсәлән, Иттифак төркеме бар, Аксель төркеме бар, әгәр дә син хәтта Казанда татар рэп шул дәрәҗәдә үскән. Монда рэп батллар уза татар телендә. Һәм шушы рэп батлга катнашучыларны Татарстанның төрле районнардан, регионнарыннан җыялар, һәм татарлар яшәгән Россия регионнарыннан җыялар. Синең бер дә ишеткәнең юк идеме бу бәйгеләр турында, бу хәрәкәт турында? Минем ишеткән бар ул татарча рэп батл дигәнне, мен аны карадым да, дөресен әйткәндә, мин группларны ничектер күрдем әле шул татарча рэп дигән. Әйтәм, беренче исполнитель мин тыңлап та карадым, бар үзенчә күңелле, чөнки ул татарча рэп ул теге барбер читкасы да как бы икенчерәк дип әйтимме. Но гомумән миңа ул татарча батллар ошамады инде. Күңелгә ятмады, чөнки анда ниндидер теге менә кеше, ул бит американский рэп батлларда алар сразу уйлап чыгарган теге бернинди определенный темасыз, сразу спонтанно. А анда әзерләнеп килгән текст белән ул мин уйламыйча дөрес түгел. Чөнки мин күптән беләм ул американский рэпта бер 10 ел точно бар. Мин беләм алар ничек, аларның шундый сәләт белмим, нисәгә бездә андый сәләт юк. Менә алар спонтанно сразу уйлап чыгара ала бөтенсен. Бездә ул юк, бездә ул өйрәнеп заранее нәрсәдер итәргә кирәк. Шуңа мин аны бик яратмам түгел, бик әйбер карамадым теге якын дип әйтим. Син үзеңнең иҗатың белән татар дөньясына ниндидер яңалык алып киләм дип уйлыйсыңмы? Әллә синең андый максат юк идеме татар дөньясында гына бу? Мин создавать иткәндә группа, шуннан башлап контактта группа создавать итәм, Альберт Нурминский дигән. Мин анда миңа яза башладылар, мин тематика урам турында, типа, и бүтән кеше әйтә, Альберт, син пропагандируешь, син ничек инде җәмгыятькә каршы торган кешеләрне, пропагандасың, мен әйтәм, дусларым тегесе, бу монда пропаганда юк, мен әйтәм, мин нәрсә күрәм, бу тормыш, монда бөтен нәрсә була, мен әйтәм, мин шуның турында просто язам, кешегә ул кеше чын барлыкны ишеткәч, аңа, ул шул обществода яши бит инде, аңа ул тыңлый, соответственно, ул теге мин уйламыйм, ниндидер пропаганда дигәндәй. И сәйдәгә сорауны ответил мне. Яңалык алып киләм. Яңалык буенча. И мин яздым үземнең группада, здесь нет пропаганды, мы живем этим. И вообще, надо менять что-то в татарской эстраде дип мин ул строчканы 2 январьда 2017 елда язып куйдым, и ул һаман минем тора. И мин уйлыйм, то что мин нидер яңалыклар керткәнмендер дип. Чөнки миңа күп кеше әйтә, ничек шулай язасың урамнар турында, егетләр турында.
Бұған қаршы бір кіші жазмай бейтан тұрында деп мен айтам, жазмай екен, мен жазам айтам, мында нендір теге қорқа тұрған нендір нәрседер мен ну андай жазма андай тема жоқ мен айтам, болмасын, мен сәга мен не обязательно ол бар ма жоқ ма, мен просто нәрсе көрем, мен оши, ол мені вдохновляет, мен шоған тұрында жазам. И мен көрем, яшьләргә ол тоже оши, хабит бик күп китләр шундай резко рэперлар китте. Там Айнур Казанский, Мандый Арский, Нурлатский, Мандыйский. И бөтен малайлар тоже язып шулар урамнар турында, как бы мен шуңа думаю, кешегә ул кергән, күп кешене задел. Ягъни синең арттан иярүче яшь рэперлар да бар. Мен күп җырларында җибәрәр мен. Хәтта зацени дип, ну, тыңлап кара, мин дә яздым. Тоже шундый ук тематика урамдагы малайлар дип башлап, шундый ук. Күңелле дип айтсам, молодцы. Ни өчен Нурминский дигән тәхәллүс псевдоним сайладың? Нурминский, чөнки минем авылым Нурма дигән авылым бар Балтачта. Мин шуңа уйладым, мен нәрсә кушыйм мин теге. Бүтән шук сайында исемнәр тузга язма теге. Әйтә алмыйм, соннар куеп тагын нидер, ни американский исемнәр куям. Нәрсәгә что-то придумал. Мен Альберт Нурмадан. Мен шундый җырда бар теге Альберт мен Нурмадан дип башлан. И все укреп китте халыкка, и все мен хәтеге. О, салам Нурминский, салам. Как бы приятно мен, во-первых, авылдан мен бүтән кешене белдердем, то что мен, ну, Нурма авылы бар. Менә мен элек укыганда Казанда бүтән кеше сорыяр, син каян. Ну, мен Балтач районы дип беләсез микән дип шулай сөйләшәләр, күп кеше һәм күп кешене ишетәмен. А хәзер кеше ничек сөйләшә? Син каян дип, ну, мен иптәштән сорыяр, син каян? Мен Нурмадан. Бүтән кеше белә кая икән Нурманы, чөнки как бы менә җырларны тыңлап, о, Нурмадан син тегене беләсезме, Альбертны беләсезме, что ли? Мен дусты дип әле пользоваться, хәтта мен ул кешене белмим, алар уже әйтер, ул минем дустым. Мен әйтер, бу кешене син бу кешене беләсез, что ли, бу син туганыш, әйтер, бу минем двоюродный брат Альберт Нурминский, минем двоюродный, бу минем дядя, бу минем күрше. Мен әйтер, мен бу кешене вообще белмим. Ул меня что бит, мен белән теге әле угощайттым на ресторанда тегендә монда. Вот так шулай пользоваться, ну, как бы. Ну, молодцы, ребята. Син популярлык көттеңме? Мин Кайчанда булса популярлашырмын, мине тыңлый башларлар дип уйладыңмы? Ну, мен хаман менә теге американский зарубежный рэпны карап, күрәм бит алар ничек сәхнәдә җырлыйлар. Мин үзем, ну, сер түгел, көзгә генә килә инде теге әйбер бар минем. Нидер, шундый савыт микрофон шикелле тотып, әзрәк, конечно, хыялланам, инде бары кызыгы, шул атмосферада ул бит нихәтле кеше сине тыңлый, ул бары мен сәдер хыялланам әзрәк. Но мин белмим, то что менә шулай получится, то что мен кешегә тыңлармы теге. Мин представить себе даже не мог. Менә 1 ел элек мин уйлый алмаган, то что менә шулай мине чакырлар, мин кемгәдер ошармын, кемдер мине тыңлар дип спонтанно бөтенсе. Бүген сине күп яшьләр тыңлый, беләбез. Сиңа күп язалардыр да, алар нинди сораулар белән яза, җанатарлар. Нәрсә дип мөрәҗәгать? Ин актуаль җыр инде ул кашан яңа җырын чыга, икенчесе әйдә кашан буага киләсең, кашан монда киләсең, кашан монда кил, монда көтәбез, яратабыз, шаллыга тегендә монда мин инде студияда әйтәм, аны мине уже байлар тукта, монда барып җитеп булмый дип. Шакыра бүтән җиргә кашан монда киләсең, без сине яратабыз, миңа әйберле дәфтәрләрдә язып, минем исемнәрне, җырларны язып, анда минем специальный группа бар, контактны теге әйттем, Альберт Нурминский. Анда җибәрәләр, видеоларын кертәләр, теге җырлап, прям зур төркемнәрдә, урамнарда кемдер машина тыңлап бара. Тоже приятно инде мин теге опубликовать итәм аны шунда үземне. Синең инде гастрольный графигың бармы? Пока юган ди. Ну, Концертлар белән чыкмадың әле. Концертлар белән мондый вакыт як әйтәм бит, менә ноябрьдә районнарга чакырар. Просто теге җырларга түгел, мине уже әзер просто менә бу әйтәм, мин берсенә бардым, Койбышка, анда туйга барган, мин анда малайлар шулай дип каршы алды, 8 машина, ну, килделәр. Ничә 40 кеше килде, просто авыллардан Нурминский килгән дип. Просто мен анда шашыклар әзерне чынлап бик зур рәхмәт ул малайларга там бер кат. Шулай дип менә просто җырламадым да мен анда, просто мине күрер өчен, просто без ушак янында 1-2 җыр җырладык инде. Менә шулай дип рәхмәт таң кил дип. Просто күрергә әзер уже. Мин теге аптырадым просто шуңа. Ул яшьтәшләрең белән син татарча аралашасың. Татарча да сөйләшәм, ну, кемнәдер русчада могу сөйләшергә. Ләкин менә синең җанатарлар, алар татар теллеме, рус теллеме? Җанатарлар. Җанатар поклонники. Инде әлбәттә. Татар телендә сөйләшәләр. Бар инде русча сөйләшүләрдә аларга әйтә, мин моңарчы Альберт рәхмәт ди сиңа, мин нәрсәгә? Мин башы моңарчы татарча җырын тыңламыйм дим. Я, ну, русча исемле кешеләр язган, руслар микән белмим.
сен заставил, мен сенен соң тыңдай башладым де рахмат сеңа де. И көп кіші айтайын, мен міне другы иттім де теге тыңларға айт подсел сен жыларыңға дейді теге болса. Шоңа Син катнаш гаиләдә туу үскән егет. Аралашу телең, үскәндә телең нинди иде? Һәм син татарчага, русчага ничек өйрәндең? Нинди мөхиттә? Менә тулырак итеп сөйләп кит әле. Син гаиләң турында. Мин үстем, минем әтием татар, әнем рус. Шулай туры килде инде. Һәм мин ике якны да теге менә булачыны татар милләт әйберләрдә бәйрәмнәрдә, рус милләт теге әйберләрдә бәйрәмнәр. И допустим, бездә шул корбаннар булганда, минем әни пешерә коймаклар, шулай хөрмәт итеп, татар динен име, хөрмәт итеп итә. Соответственно, булганда ниндер теге, анда бар не березкалар мен беләм инде теге бер ниндер теге нинди агачлар килә, толпси име, шуны ниндер шундый бар бит әле. И да, верное воскресенье, вот, как бы мин әти теге с уважением все относился, мин шуңа тигез үстем, мин бик хөрмәттәм менә шул ике якны, һәм миңа әйтәләр, менә кешеләр теге менә булай иттер, менә булай дөрес. Ну, менә татарча әйтә, манда бар, булай иттер, син бер кешегә ышанырга тиеш. Мин сразу аларны кисәм дип пресекать та миңа әйтмәгез, пожалуйста, он турында. Мин үзем беләм нәрсә турында, ну, ничек яшәргә, ничек кемгә буйсынырга дип инде, грубо говоря. И шуңа мин как бы против, мин вообще интернационалист дип әйтим үземне теге шундый менә бүтән религияны мин тигез күрәм, теге айтып, аерып. Мин үзем татар булсам, мин үземне кем инде? Татар дип хисем, татар дип, мусульман дип считаю. Но аңа карамастан мин бик уважаю русларны да, крәшеннәрне дә, бүтәнсен мин аны димим, анда юк теге. Сен юлы батла. Милләтең буенча син үзеңне кем дип атыйсың? Татар. Татар дип. Менә син шулай да тагын әйләнеп кайтыйк әле. Татар телле яшьләр мөхите бар дип әйттең син. Синең белән татарча аралашалар. Хәзер бит инде соңгы арада татар теле тирәсендәге вазгыятьтән син хәбәрдәрдер. Татар теле дәресләре мәктәпләрдә кыскартылачак. Һәм хәзерге вакытта менә татар җәмәгатьчелеге шу татар телен яклау хәрәкәтенә кушылды. Синеңчә, татар телен белү кирәкме? Һәм ул ни өчен кирәк? Беренчән татар телен белү кирәк бит, чөнки без яшибез Татарстанда, анда уже татар дигән сүз булгач, без инде әлбәт, конечно, белергә тиеш ул телне. Без көндәлек яшибез торган тел минем, мин бүтән кеше белән аралашам татарча, һәм ул мәктәпләрдә, менә һәм мин тоже ишеттем ул теманы бетермәкче булалар дип. Мин уйлавымча, бетерергә кирәк түгел, кемдер татарча яшәр. Ул аны нәрсәгә әйткәннәр дип уйлыйм, чөнки бүтән менә егылар бит русча форматта үтә, и татар балаларына, соответственно, авыррак булачак. Шуңа просто менә главный дәресләрне, русский, математика тагын нинди главный предметларны просто кирәк күчерергә русчага, татар теле калсын, мин только за. Чөнки менә минем личный проблема, мин, киләчәк турында уйлыйм бит инде. Минем бар, мин үзем укыдым рус гимназиясында, русча укыткан, чөнки минем бүтән, әниләр балалар белән әниләр шөгыльләнә бит инде. Минем апайлар бөтенсе укыды гимназия, рус мәктәбендә, бүтән фәннәр русча. Һәм мин торган җирдә, авылда минем бар анда норма мәктәбе дигән мәктәп, анда укыта татарча. Мин үземне киләчәк турында уйлыйм, минем баламны кая җибәрергә микән дип, чөнки ул гимназияраграк миннән, анда бер 10 километрга чыга. Бу мәктәп минем прям, юлны чыктым ул минем сразу монда. И шуңа менә мин как бы теге шот дип әйтсәм, дөрес түгел, ул мин как бы менә әйтләр бит, татар телен итмәкче булалар. Мин как бы и не рад, и шот һәм шот түгел, чөнки мин телим, что минем балам тоже минем шикелле чисто татарча теге генә сөйләшмәсен, русча да белсен, ике телдә үссен дип. Шуңа мин теге как бы шундый нейтральный положениедә калдым. Мен әйтәләр, контактта теге дустым поддержи татар теле менән шул рэперлар нидер язган име. Мен карадым нәзрәк, оказывается, ул тоже выступает ул малайлар. Ул инде репост итеп үзеңгә ул әйберне, анда теге алифба китабы, нидер бала батюшкамсын, нидер теге алифбактан китап кышкамсын. Мин аны итмәдем, чөнки во-первых, бүтән кешеләр бар ул фотка, мин әйтәм, яратмыйм анда әйберне, чтоб теге бүтән кешеләр бар икән, мен берничек тә алмыйм. Мин хочу что-то свое. Или мин свое что-то, не как у всех, теге бүтән кешеләр шул булса, минеке по-любому икенчерәк булачак. Шуңа мен аны, теге былай итеп репостты поддержать мәдем, былай мен аны поддержать итәм, конечно.
Нинди де бу темага нинди де булса жыр күтүлмөймү якын арада? Именно татарча мага. Менә татар теленә багышланган татар телен яклап, Татар телин яклап. телләр тигезлеген яклап, дәүләт телләре тигезлеге турында сөйләшәбез инде бу очракта. Минем бары бер жыр, кыстама миңа динеңне деген жыр, вот как раз шул мин әйткәнемчә, мин бит кешеләр белән аралашып йөрим, миңа күп кеше әйтә инде, менә син бит татар, син былай дип яшәргә тиеш, син менә бу көннәрне шунда йөргә тиеш, син бер Аллага миңа. Ул мине как бы шунга тек ул мине уже теге туйдыртты дип әйтәм, шунга тек надоело, грубо говоря, неме. Теге что мин чыгардым без жыр кыстама миңа динеңне деген, кая мин әйтергә телим, то что кеше үзе сөйли, менә хабитини семьялардан чек кыз туа икән, аларны обязательно все яулык кидертәсен, син все обязательно былай әйтәсен, тегеләй әйтәсен, менә шулай әйттем, все бетте, ул бит баланың үзенең выборы булырга тиеш, ничек. Менә мин Аллага шөкер, мин андый семьяда андый бер булмады, теге менә син шундый, син шулай итәргә тиеш, син шулай итәргә тиеш, син татар икән, син татар, син русча вообще чишәргә тиеш түгел. Менә бар мин беләм, андый семьялар бар аларга кушмыйлар, син нәрсә теге русча чишәргә бирсен минем белән дигән шикелле. Мин Аллага шөкер андый бер дәүсмән, бәлки шулай буласы булгандыр, мин шуңа теге бик рәхмәтлем үземне әтиәнигә. Шулай дип иткән өчен, мине тәрбияләгән өчен, ике якны да мин бик хөрмәт итәм. И шуңа мин шундый миңа шулай дип әйткәч, мин ачудан дип әйтим мин. Ачудан булган шундый җыр яздым, кыстама миңа динеңне. Минем гаиләм урам һәм бер минем Алла. Мөһим түгел нәселеңә муенда, син бит миңа абзый, милләтлек юк бит урамда дигән строчкалар, ул припев дип ара инде минем. Как бы күп критикалар да булгандыр инде ул җырга, но миңа алай дип әйтмәделәр. Менә мин кешеләргә язалар бит инде, Альберт язма или, кемдер яза җырлар. И критикуют, былай әйткән, миңа тфу пока дип язганнар юк, бөтен кеше только положительный отзыв, бер кеше әйткән юк. Син неправильно пишешь, син дөрес язмыйсың, син нәрсәдер анда нәрсәгә шулай язасың, син пропаганда язасың дип әйткән бар, но хатынычландылар, как бы мин бөтенсен аңлаткач, алар бит интегралар, о чем я пишу, нәрсә язаман да. Шуңа уже халык только положительный отзывы дип. Син нинди дә булса татар иҗатчыларын беләсеңме? Менә татар язучылары, шагыйрьләр, җырчылар. Мин Бармы синең кумирларың алар арасында? Яисә кемне дә булса беләсеңме? Менә кызык бу. Юк, мин менә вообще татар эстрадасын дөм белмим. Ну, беләм инде хәзерәк җайлап таныша башлам, анда бер-ике кешене белергә может теге. Кемнәр ул? Салаватны беләм. Аннары Фәния Фәрхи дип ишетеп беләм, кемдер. Хания Фәрхи монда. Потом кемне белмим. Мин җырларын булай исемнәрен белмим, кем җырлаганын. Илназ Гариповны менә мин тегесенә выступать иттек без аның белән понедельник. Шул булай мин даже миңа әйттеләр, "О, син моны беләсеңме?" Мин әйтәм, "Миңа әйтмәгез әле, пожалуйста, мин дөм белмим андый кешеләрне вообще теге." Татар язучыларын, шагыйрьләрен дә беләсең. Мин мәктәптән теге беләм, теге Абдулла Алиш, Муса Җәлилләрне инде, әлбәттә аларны беләм. Теге, булай итеп бик якын тирән таныш түгел мин алар белән. Татар телевидениесын карыйсыңмы, татар радиосын тыңлыйсыңмы син? Мин юк. Татар менә бик сирәк теге ялгыш кына берәй кызык булса, мин теге ТНВлардан бара бит, яңалыкларны карарга. Мин бөтен җирдә яңалыкларны карарга тем теге менә. Русча булсмы, татарча дөньяда нәрсәләр бара, нинди районнарда нинди анда үзгәрешләр. Мин алар белән танышырга яратам, карыйм әзрәк теге. Әзрәк булса да берәй нинди башта фикерләр итәргә кем ничек анда дип инде. Булай теге мәҗбүри алай юк карам, чөнки ул миңа кызык түгел. Синең фикерләвеңнең теле нинди? Син татарча фикерлисеңме? Русча фикерлисеңме? Мин икесе дә бергә. Что-то между. Дип әйтимме? Чөнки әлбәттә күбрәк татарча инде теге уйлап чыгару, чөнки татарча барбер мин татарча уйлыйм да, аннары аны русчага тәрҗемә итеп, дөрес уйлыйм икән дип итеп карыйм теге. Менә җырлар языр алдыннан да мин аны татарча ул битне бер мәгънә язсаң, русчаны тәрҗемә иткәндә аны мәгънәсе бөтенләй икенчегә әйләнергә может. Шуңа миңа ике уйлыйм да һәм сөйлим, нәрсәдер уртадан гына теге. Менә бу сүзне битне ике төрле язып була. Теге аны кеше ике төрле уйлый, соответственно, миңа ул һаман кызыгы. Мин язам теманы бер төрле әйме. Миңа кеше язар ине, или урамда күрәм, Альберт, син шундый язгансың икән ди. Мен әйтәм, достым, аның турында түгел ул вообще.
Har kişi o'zincha o'ylaydi mana teги. Har bir kişinin o'zining nidir воображенияsi, представленияsi. Ham kishilar o'zincha teги o'ylab chiqaradi deb aytaymi. Хотя men вообще ikkinchi bir turda edim. Shu men yaxshi тоже. Shunday bir yo'q. Синең соңгы иҗат иткән җырың нинди? Минем соңгы җыр исеме Амин Асин Абез дип атала. Ул ни сәбәпле барлыкка килде? Нәрсә аңлата ул? Ул көннәрдән бер көнне мин, шулай ук чәшеп утырам. Шундый, элек ничек булган, зур олы абыйлар белән инде чәшеп утырам. Һәм нәрсәдер алар миңа сөйли, менә элек дип, шул как раз тематика шул урамнар инде. Менә теге 90-нчы елларда ничек булды? Миңа гомумән кызык ул тема. Элек ничек булган? Теге менә кинолар карап утырдык без инде шул теге отшы бирәләр, теге сымансы дигәнне. Без Татарстанда булгач, миңа сорый идем, монда ничек булды соң Татарстанда, ни хәлләр булды соң дип, алар миңа сөйләр, менә шулай булды, без монда булар белән шулай итеп йөрдек, булар белән. Мин что-то шулай итеп уйлап утырам, алар бит олы, менә 40 ничә яшьлек мужиклар. Мин үземә боттым да, шулай карап торам аларга. Мен әйтәм, я Аллам рәхмәт, бүген мин аларны шулай ишеткән өчен, чөнки мин бит белмим итәгә нәрсә буласын, кашандыр ул җыр, кашандыр ул бетәчәк бит, менә шул, ничәдер елдан алар уже все карт булачак, аларга ул, өйдә утырып, ярым күрә алмыйм кадәр шул заведениедә. И шунга мин что-то алар миңа сөйли икән, сөйли, мин реально үземә баттым. Алар миңа уже төртә, син ничесен дип, мин что-то уйга батып киттем, шулай. Мин чыгардым, җыр кайчан да булса барсы бетәчәк, һәм безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле һәм калганнар сизмәячәк, кабат очрашырга сәбәп бир киләчәк дигән строчкалар не ул как бы. Нәрсәгә Амин Асин Абез, мин үзем дә белмим дөресен әйткәндә, ничек килеп чыкты ул җыр. Анда мин бар, барсы да безнең яхшы булсын, Амин дип әйттем дә инде мин. Уйлап тордым да, Асин, Амин дигән сүз, Амин, Асин Абез дидем дә, и ничек кызык куяган, бер кеше белмичен. Мин үзем дә белмим нәрсә икәнен, просто язып, и кеше аны бик күп репостлар җыйды, бик күп лайклар җыйды, шундый положительный эмоциялар тоже менә һаман җырлап йөрә, урамнарда тегесе монсы. Шуңа бик удачный булды ул. Урамнарда җырлыйлар дигәннән син кайвакыт менә үзең дә алдан белмәстән шаһиты буласыңмы сине тыңлауларның? Ие. Менә бүген дә легенә сезгә килгәндә, Альберт Миндас Саврат дигәндәй бер мой сәлам биреп киттем, теге минем машинада ябыштырдым, мин наклейка Норминский дигән. Беләләр инде минем теге машинада мин киттем, торга. Bir машина куып җитте дә, сәлам бирәр мен әйтәм, сәлам. Альберт Рикем әйтәм, белмим тоже дигән. Әлбәттә светофорларда торганда музыканы акырталар. Мин туктым да, алар карыярда, кара, ул бит, әйтәм, сәлам. Чыгам да, бывает теге автограф бирәм, шулар фоткага таныярны, теге урамнарда. Ул шит авылларда ул вообще кулларда йөртергә әзер булган, әйтәм, бардым бер авылга шулай дип теге. Үземә мин в шоке. Синең хәзер иҗади планнарың турында да ишетәсе килә. Кайчан да булса син клипларыңны кайчан күрәчәкбез? Мин әле бүген дә YouTube'та карап утырам. Сине күрү мөмкин түгел дип әйтергә була. Синең күбрәк аудио язмаларың тарала ВКонтактеда. Үзеңне дә күрәсе килә, сәхнәдә ничек син? Юк, YouTube'та бик күп видео бар, кстати, янда кемдер нидер каналда, ясаган әле минем исем белән. Ул любительский видеолар, әйме? Менә кем төшерә, мин җырлан, профессиональ түгел инде. Клиплар булачак инде, әлбәттә булачак. Киләчәктә Алла бирсә, төшерәчәкбез. Күп кызык материаллар. Булай YouTube'та менә мин тоже карадым, даже миңа популяр итә Яндекска язган икти, Альберт Норминский дип язган икти. Анда чыгара видео, хәтта анда да бар икән теге менә кемдер кертә, рәхмәт аларга конечно теге менә. Кешеләр тоже YouTube'тан карый. Менә бар клип, конечно. Әллә кашан чыккан, мин мондый сәхнәдә җырлап, просто башлаганда без чыгардык бар клип. Малайлар белән анда карсаткан бик күңелле клип, зур күп итеп малайлар итеп җыелып шул. Как раз урам тематикасын айнал. Шундыйрак бер клип бар анда. Рәхмәт, әңгәмәң өчен Альберт һәм Татар дөньясына рәхим ит. Үзегезгә бик рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.